Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле дин кардәшләребез, бүген сезгә Коръәннең кулъязма мөсхәфен язу, намаз уку һәм тел галиме, филология фәннәре докторы, Татарстан фәннәр академиясе мөхбир әгъзасы Айнур Тимирхановның Болгар Ислам академиясе эшчәнлегенә багышланган сорауларга җавапларын тәкъдим итәрбез. Барлыгы 70 көн Коръәннең 30-нчы җүзен язу өчен киткән вакыт. Исегезгә төшерәбез, изге китапның кулъязма мөсхәфен язуга керешү тантанасы 12 гыйнвар көнне Казанның Кол Шәриф мәчетендә үткәрелгән иде. Алга таба каллиграф Коръәннең ачкычы булган Фатиха сүрәсеннән башлап 1-нче җүзен язуга керешә. Бер биттә барысы 15 ел. Төрле битләр, бик төгез композицияләр бар. Минем бурыч шушы 15 елга текстны оптималь рәвештә бүлү. 1-нче сүрә 7 елдан Намаз уку ислам диненең 5 баганасының берсе. Аңа өйрәнүне бик күпләр Рәшидә Исхакыйның намаз уку тәртибе китабыннан башлый. Шулай ук гаилә мәчетендә һәр сишәмбе көнне кичке 6-да намазга өйрәтү сәгате бар. Рамазан ае башлангач, әлбәттә, вакыты бераз күчәргә мөмкин. Шулай да килсеннәр, барысын да өйрәтәбез, әле бүләкләр дә бирәбез дип ышандырды гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллин. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hörmətli cəmaət. Rabbimiz Allah gününə 5 tapqır bizni özünə şaqıra. Hər bir duanı qabul etəm deyir Rabbimiz subhanahu wa ta'ala. Namaz oqıdı, lakin əgər də siz ələ namaz oqıy bilməsəgəz, kiləgəz ailə məşidinə atmasayın, sişənbə, kişkə saat 7-də biz irlərini, həm xатын qızlarını namaz oqırğa öyrətəbiz. Kiləgəz. Indi idəginə biz deyişlər üçün Татарстан Диния Nəzarəti телевизион каналының намазға үйрәнік проекты бик уңышлы. Ул интерактив видеолар циклы. Намаз уку тәртибеннән тыш аның кагыйдәләре, намазда булган хәрәкәтләрнең мәгънәләре турында да мәгълүмат алырга мөмкин. Ни өчен без намаз укыйбыз? Тулы канлы тормыш алып барыр өчен кешегә хәрәкәт, ризык һәм гигиена булу кирәк. Әмма кешенең күңеле дә рухи языкка, үсүгә һәм ныгуга мохтаҗ. Болгар Ислам академиясе ачылганга быел 5 ел. Бу вакыт ичендә 2 ректор алышынды, 3-нчесе әле тәгаенләнмәгән. Шулай да хилафлык юк, эшчәнлек дәвам итә. 1-нче магистрлар чыгарылышы 2020 елда булды. 23 студент ислам фәннәре юнәлеше буенча магистр дипломнарына лаек булды. Хәзер биредә докторантурада эшли, яңа программалар ачыла, хәтта киләсе уку елыннан дини белемгә өстәп дөньяви белемдә алу мөмкинлеге бар. Ислам теологиясе контекстында дәүләт конфессиональ мөнәсәбәтләр дип аталган магистрлык программасы 2 елда 6 айга исәпләнгән. Бу хакта Болгар Ислам академиясе ректорын вазифаларын башкаручы Айнур Тимирханов Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә сөйләде. Без дә аңа Болгар академиясе эшчәнлегенә багышланган сорауларга ачыклык кертүен сорадык. Әссәламу алейкум, Айнур әфәнде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Болгар Ислам академиясе эшли башлаганга 5 ел. Нәтиҗәләр бармы? Төп миссия үтәләме? Болгар Ислам академиясе ул федераль проект. Аны булдыру безнең Россиянең президенты Владимир Путин тарафыннан расланды. Шуңа күрә ул бүгенге көндә Россиядә ислам дини мәгариф системасының иң югары ноктасын тәшкил итә. Татарстан өчен генә түгел, федераль масштабта һәм әйтергә кирәк, без инде дөнья күләмендә дә менә шушы ислам мәгарифенә бәйле киңлекләрдә үзебезнең урыныбызны, лайыклы урыныбызны алырга да омтылабыз. Академияда ислам мирасын саклау һәм үстерү өчен фәнни юнәлешкә нигез салынды. Әмма ни дәрәҗәдә дәвам итә? Шушы нисбәттән килеп караганда ислам академиясе алдында торган иң беренче һәм иң мөһим бурыч ул да булса үзебезнең илаһият мәктәбебезне булдыру һәм шушы традицион мәктәпкә таянып Россиядә ислам өлкәсендә, ислам дине өлкәсендә үзебезнең системасын, мәгариф системабызны үстерү. Җавапларыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт. Бүгенге әзерләгән хәбәрләребез шушылар иде. Дини вәзгыятьтәге яңалыклар белән киләсе атнада да таныштыруны дәвам итәрбез. Исән, имин булыгыз.